Сәхнәдәш, сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Һәркемнең үз зәвыгы. Һәр җырчының үз тамашачысы. Аларның да яраткан тамашачылары бар. Инде сәхнәдәш тапшыруының ишекләрен киң итеп ачып, студиябезгә кунакларны чакырып, сезне дә якынрак килегез, тыңлагыз, карагыз дип, мин Айгөл Хәйруллина сәхнәдәш тапшыруын башлап җибәрәм. Студиябезнең кунаклары белән таныштырыр вакыт. Ә студиябезнең кунаклары популяр пар дип әйтик. Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Хәерле кич, дускайларым, исәннәрмесез? Хәерле кичләр барчагызга да, хәерле кич, тамашачылар. Бүген ничек бар шулай сөйләшәбез. Сәхнәдәш тапшыруында, э, тапшыруына килгән кунаклар икеләнеп утыра икән, мин усаллана башлыйм. Тамашачыларыбыз белә. Шуңа күрә бүген әз генә генә икеләнү сизәм икән, минем усаллыкны да тоярсыз дип уйлыйм. Шуңа күрә әйдәгез, ничек бар шулай, ачылып, рәхәт итеп сөйләшеп утырыйк әле бу кичтә. Килештек, килештек. Алсу, Азат, э, быелгы иҗат сезоны гына түгел, шәхси тормыш ягыннан да э, катлаулы булды сезнең өчен. Э, югалтканнар гына аңлый торгандыр бу хәлне һәм шулай да көч табып, бар авырлыкларны иңне иңгә куеп җиңәсез. Җиңдегез. Һәм тырыш, үҗәт һәм бик әрсезсез. Э, яхшы мәгънәдә әйтәм мин бу әрсезлек сүзен, чөнки тормышта менә шундый сыйфатлар булмаса, иҗатта да, гомумән тормышта да э, көн күрергә авыр булыр иде. Э, теге әйтәләр бит әле халыкта яткан таш астыннан су акмый дип. Нәкъ тә шулай. Бу әйтем сезнең өчендер дип уйлыйм мин. Һәм үзегезнең иҗатыгызга килгәндә, бәя биреп, быелгы сезонга йомгак ясап, ничәле куяр идегез икән? Ә, инде әйтәсе килә, без инде җиенче ничәдер ел иҗат итеп киләбез һәм елдан-ел иҗатыбызны тагын да камилләштерәбез, тагын да аңа теге баетабыз, э, яңа теге ниндидер һәрбер концертыбызда инде ниндидер матуррак бер бизәк эзлибез, э, җырларыбызда үзгәрешләр эзлибез. Э, һәм инде әйтәсе килә, елдан-ел Аллага шөкер, Ул теге әйтәләр бит әле, укый-укый белемең арта дигән кебек, безнең дә инде шулай ук шушы иҗатта эшли-эшли белемебез арта, тагын да чыныгабыз. Һәм инде башка еллар белән чагыштырганда, быелгы инде тагын да теге бәйгә килгәндә югарырак бәяне үзебездән бирәсебез килә. Но бәяне бирсен Алсу Фазлыева. Иң авыры миңа. Ничә балдан? 100 балданмы, 10 балданмы? Э, юк, әйдә. Билгеле бәяне тамашачы бирә. Әйе, әлбәттә, әлбәттә. Бу теге сез без үзебезнекенә дип әйткәч. Әйе, үзегезгә, үзегез. Э, минем уйлавымча, чынлап торып елдан-ел камилләшә барасың, үткәнрәк елларга борылып карасаң, эй, болай булган икән дисең инде. Киемнәргә дә карыйсың. Үзеңә карыйсың, киемнәреңә, җырларыңа карыйсың, репертуарга карыйсың, фикерләвеңә карыйсың, концертның программасына карыйсың. Һәм э, минем уйлавымча, үзебезгә үзебез бәя биргәндә дүртле, ныклы дүртле куярга буладыр дип уйлыйм. Популярлык арттымы сезнең? Һәм ни дәрәҗәдә артты икән? Ансын теге интернет челтәрләренә менә караганда, әйбәт концерттан башка еллар белән э, тамашачылар килүе буенча караганда, Әйе. әлбәттә, быел безнең инде тамашачыларыбыз артты, күбрәк. Э, Аллага шөкер, шуңа әйтеп киткәнемчә, теге э, елдан-ел э, ныгып бара дип әйтсәк тә ялгышылмас безнең тамашачыларыбыз. Э, һәм инде бу, димәк, э, тамашачылар безгә алар да э, әйбәт бәя бирү бару дигән сүз инде. Чөнки бәяләмәсәләр, тамашачы синең концертыңа килми. Шундый нәтиҗә. Иң мөһиме, иң шатландырганы, элек безгә әбиләр Менә бит. Хәзер э, аннан соң бераздан бәбиләре килә башлады, э, оныклар белән әбиләр йөри башлады. Хәзер инде әниләре дә, әтиләре дә килә. Шуңа күрә инде. Димәк, сезнең аудитория э, яше Киңәя. киңәюеннән киңәя бара. Әйе, менә анысы әйбәт, әйе. Иҗат кешесе өчен иң мөһим сыйфат ничек, нинди икән ул, ничек уйлыйсыз? Ә, иң мөһим сыйфат ул сүзнекен әйтер инде. Минемчә, гади булу. Э, гадилек ничектер тамашачыга якынрак булу. Э, ул бит инде тамашачы тамашачының күңеле белән синең күңелең бер э, теге дулкында булырга тиеш дип әйтәсем килә. Чөнки менә җырлаганда да бит җырны күңелеңне биреп җырламыйсың дип әйтә бит кайбер кешегә. Ә кайбер кешегә күңелен биреп җырлый диләр. Э, менә миңа бер генә кеше килеп әйткәне бар, бер тамашачы бит. Теге мин әйтмим теге Бу инде теге мактанып әйтеп утыру дигән сүз түгел. Ул бөтен җырчылар буенча әйтте. Энем, тамашачының күңеле, күңел җыры белән җырчының күңел җыры туры килсә, аны халык яратачак диде. Менә мин аны бер андый әйберне ишеткәнем юк иде чынлап та, бит. Чөнки күңел җырласа, ул инде күкрәк тавышы дип әйтәләр бит. Ул күңелгә керә торган тавыш чыга. Һәм инде кешенең дә күңеленә үтеп керәдер, шулай дип әйтәсем килә. Әйтеп бетерә алган булсам, Аңлатып мин үзем аңладым. Иң мөһиме Сез үзең аңладың. аңлагансыздырмы, белмим. Әйе, иң мөһиме, минем уйлавымча, ихлас булырга кирәк. Уйнарга кирәк түгелдер дип уйлыйм. Халык ул бик бик оста уйнасаң, сизеп тә бетермәскә мөмкин ул читне сәхнәдә былай, сәхнә артында икенче төрле булганнар да бар инде. Минем уйлавымча, иң мөһиме ихлас булырга тиеш һәм ул чын булырга тиеш. И минем яратмаган әйбер ялгайлану. Ялгай. Кемгә? Любой кешегә. Тамашачыларга. Тамашачыга бөтен кешегә мин ялгайлану яратмыйм. Шуңа күрә ул минем тормышта кайбер җирләрдә теге китереп кысып та куя. Кызык. Артистлар күз өстендә каш кебек бит инде алар. Гел игътибар үзәгендә, тамашачы тарафыннан төпченүләр, кызыксынулар комачауламыймы сезгә дип сорыйсым килә мин. Артык кыен түгелме? Әллә инде менә ничек бар, шулай тиеш дип кенә карыйсызмы сез моңа? Сәхнәдә кеше бөтен әйберне дә белә дип уйласалар безнең турыда, бу бер дә дөрес түгел. Бөтен әйбер дә беләбез дип уйлыйлар икән, бу бер дә алай түгел. Чөнки безнең әле Белмәгән әйтелмәгән, әйберләр күп. белмәгән әйберләр бик күп. Әйе, бөтенесен дә әйтеп бетерәсе килми. Юк, сез әйтүдән генә түгел, әле бит ул тамашачы үзе кызыксына. Билгеле без социаль челтәрдә ниндидер видеолар урнаштырабыз үзебезнең шәхси тормышыбыздан. Һәм шул ук вакытта әле качып кына, мәсәлән, яисә кешегә күрсәтергә теләмичә генә башкарылган эшләр бар. Качып дип түгел инде, бары тик афишаларга теләмәгән башкарылган эшләр бар. Ләкин бар ул үткер күзлеләр, бар ул оста теллеләр, алар барыбер төпченеп каяндыр табып күрсәтәләр, сиңа әйтәләр, җиткерәләр, яисә каядыр анда урнаштыралар. Менә шундыйлар турында әйтүем мин. Гөлапа, без андыйларга элек, әлбәттә, күңелгә якын ала идек. Сүз күтәрергә авыррак элек. Теге һәрбер әйткән сүз күңелне тырмый иде, ниндидер яра өсти иде, әйбәт. Ә хәзер инде менә бу соңгы елларда теге күп булды андый сүзләр, бик күп булды, өсте-өстенә булды. Һәм инде без шуннан соң үзебезгә нәтиҗә ясадык. Чөнки ул аны уйласаң, ул безнең гаиләбезнең тынычлыгын бетерә, ул безнең күңелебезнең тынычлыгын бетерә. Теге өйдә ничектер гел шуның турында уйлый башлыйсың, башка әйбер уй калмый. Кеше сүзе Эштә дә. кеше үтерә дип әйтәләр, Әйе. әйме? Без уйладык, уйладык та Алсу белән. Бүтән игътибар итмибез. Безнең үзебезнең тормыш, аларның үзләренең тормышлары. Кем сөйлисе килсә сөйләсен, кемнең дөресе килә дөресләсен. Шуңа күрә без хәзер үзебезчә менә Аллаһка шөкер, теге өстән йөк төшкән кебек булды. Ул яктан килгәндә. Иң мөһиме барыр юлыгыз туры, максатыгыз билгеләнгән Нәкъ сезнең. шулай. Шулай Әйе, булсын. Кеше яганламыйбыз, хәләл тырышлык белән эшләп алабыз. Теге андый начар әйберләр белән сатып йөрмибез дигәндәй теге әйбер кебек инде. Күңелебез чиста. Зыян китермисез Барысын да тирә-юньгә, үзебез әйе. беләбез, әйе, шуңа күрә инде. Уйлыйсы халык, уйлап чыгарасы кеше бары уйлап чыгара. Димәк, сезнең позициягез аңлашылды. Бүгенге кичтә без тере тавышка җанлы концерт дип әйтәбез. Сәхнәдәш тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Тере тавышка җырлыйсызмы? Җырлыйбыз, әлбәттә. Җырлыйбызмы? Җырлыйбыз. Бүгенге кичтә тамашачыларыбызны куандырыйк әле, рәхәтләнеп. Һәм инде үзегезнең матур җырларыгыз белән барлык тамашачыларны куандырыгыз. Бүләк ясагыз әле шушы кичтә. Рәхим итегез. Әйдәгез. Күзләрең карасы бигрәк салындырды, очкыннары йөрәктә уттай яна. Шилләрнең читтезен чигеп шилкәннәремә, очам синең яныңа, яныңа. Җилдә, буранда димим, бер нәрсә дә тотмый юлларымда. Йөрәк сөюгә Каршылармын, ягымлы карашларың иркәләп. Яраткан йөрәкләр һичшиксез кавышалар, Мәхәббәткә юк бит тулы киртәләр. Җилдә, буранда димим, бер нәрсә дә тотмый юлларымда. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең яннарыңа. Җилдә, буранда димим, бер нәрсә дә тотмый юлларымда. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең яннарыңа. Очам синең, очам синең, очам синең яннарыңа. Очам синең, очам синең, очам синең яннарыңа. Һәр яраткан парда аерым булган чакларда безнең кебек саный микән минутларны. Сагыну моңына түзеп ничек булса да беркетеп алыгыз ярларны. Җилдә, буранда димим, бер нәрсә дә тотмый юлларымда. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең яннарыңа. Җилдә, буранда димим, бер нәрсә дә тотмый юлларымда. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең яннарыңа. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең яннарыңа. Синең, синең яннарыңа. Мин инде Азатның сәхнәгә беренче тапкыр аягы баскан вакытларын хәтерлим, чөнки ул минем күз алдымда булды дисәк тә була. Алсу сәхнәгә мен, Алсуның сәхнәгә менгән чаклары да әле истә. Ул вакыттан ниләр үзгәрде? Әйтик, менә җырлар, әйтик, репертуар, әйеме? Киемнәр, сәхнә киемнәре. Гомумән, үзегез үзгәрдегезме? Читтән караш ташлыйк әле. Үзгәрде. Бик нык үзгәрде. Теге өйләндем, ике балам бар, хатыным бар дип кенә әйтмә инде. Иҗат буенча гына әйтәм, хатын күренеп тора кырыйда икән. Иҗат буенча гына әйтәм, әлбәттә үзгәрде. Чөнки нәрсә дип әйтәсе килә, элегрәк менә Алсу әйтеп китте бит инде алдагы сорауларда, үткәннәрне теге искә төшерәсең дә, теге көлебрәк, елмаеп кына карыйсың дип. Чөнки җырлый-җырлый остарасың. Иң беренче җыр сайлый белә башласың, башлыйсың, җыр сайлый белә башлыйсың. Яшь барган саен җырның шигырьләренә игътибар итә башлыйсың. Элек сүзгә игътибар итмидегез? Элек ничегрәк җыр бирделәр? Җырлагыз менә матур җыр. Матур, матур. Чынлап та матур җыр, матур җыр. Без матур җыр дибез дә, алабыз да җырлыйбыз, эшләтәбез. Барма җыр, бар. Хәзер сайланыбрак. Ә хәзер инде без иләктән илибез. Чын дөресен әйткәндә, сүзләр буенча да элек нинди сүз бирәләр, шуңа җырлый идек. Ә хәзер һәрберсен төпчекләп, төпчекләп җыеп, шундый иҗат та итәбез. Ә инде Алсу да тулыландырып китсә, минем җавапны. Минем уйлавымча, безнең фикерләү дәрәҗәсе киңәйде дип уйлыйм инде. Элек без бераз тыйнак, оялчанрак идек, дөрес әйтим әле. Бик нык ояла идек. Хәзер Синме? Конечно. Чынмы? Менә гел Алсу миңа шул кадәр кыю хатын-кыз, кыю кыз бала кебек тоела иде миңа. Әле мин чып-чын кыю булсам, әллә нәрсәләр. Юк, эчтәге менә барьер дип әйтәм бит әле. Әйе, әйе. Без авыл кызларын барыбер анда кысылма инде, анда йөрмә инде, ул синең урының түгел. Тотып тора торган ниндидер факторлар була. Конечно, Әйе, болай әлбәттә. болай эшләсәм, болай әйтмәсләр Кеше микән? нәрсә әйтер икән? Менә шундый әйберләр бар. Әйе, әйе, ләкин ничектер кешедә ике мин яши бит инде, берсесе юк инде, син анда, анда барма, юк, юк, алай кирәкми, өйдә инде барыйк инде, анда бит менә шулай, шулай көрәштереп инде, ул менә шул сез шушы чыгыш ясаганда теге көчлерәге җиңгән булгандыр инде, әй бит. Ә болай мондый гадәти тормышта, эй, анда бармый, мондый зур кешеләр янында йөрмә инде, алай ярамый инде, шундый бик каты көрәшүләр барды. Менә яши-яши ул бетә икән. Бетә дип инде ул кими икән. Ул нык комаучалый кешегә үсәргә, яшәргә, э, теге кешенең фикере бик нык элек ни, ничек әйтим соң инде, бик каты комаучалаган булса, хәзер инде э, бу барьердан без чыктык кебек. Үзеңнең курку хисеңне бетерергә кирәк. Менә шулай. Шулай дип уйлыйм. Димәк, сез кыюланып киткәнсез. Дип Күбрәк кыюлык сезне сезгә тагын да яхшырак иҗат итәргә, тормышны алып барырга һәм шулай гына популярлык казанырга ярдәм Әйе. итте. Яхшы, мин канәгать сезнең җавабыгыз белән. Азат э, элек ул халык җырларын бик оста башкара иде. Мин әле дә хәтерлим синең шулай сузып-сузып җырлаганыңны. Ул вакытта тавышың бәлки өлгермәгән дә, яшь тә булгансыңдыр. Шулай да э, халык җырлары күбрәк иде репертуарыңда, хәзер шактый аз. Өстенлекне попса җырларга бирәсең сыман тоела. Бу минем күзлектән. Бәлки башкалар алай санамыйдыр, бәлки син э, үзең дә алай дип уйламыйсыңдыр. Җавабыңны ишетәсем килә. Шулаймы бу? Бу әлбәттә элегрәк э, мин инде Алсу Фазлыевлар дуэты барлыкка килгәнче үк э, сольный концертлар Казанда бирдек 2 ел. Алсу әле ул вакытта Саф хисләр төркеме белән. Э, минем инде ретро җырлардан, э, тере инструменттан торган 2 ел концерт булды, әйбәт. Монда инде халык җырлары, ретро җырларыбыз. Теге бу читләшү, тайпылу дигән сүз түгел, э, ничектер минем күңелдә тагын да менә драйв артты дип әйтим минем. Менә күңел тагын да менә шундый сикереп менә шундый энергия дип әйбер китте, э, үсеп китте дип әйтәсем килә. Ә, ретро җырлар, халык җырларын без калдырмыйбыз, һәрбер концертыбызда бер-ике булса да җырлыйбыз. Ләкин хәзерге заман таләпләре күбрәк эстрада җырларын Димәк, Кабул итә дип әйтәсем тамашачы килә. артыннан иярү бу. Тамашачы э, нәрсә дип әйтим, Ничек бар шулай. Чөнки кырыйдан караш ташлаганда ул нәкъ тә шулай. Элек бәлки синең э, чыннан да э, репертуар байлыгы булмагандыр, махсус җырлар сатып алу, махсус җырлар яздыру мөмкинлегендә булмагандыр. Әмма дә ләкин э, билгеле халык җырларыннан башлый әле яңа гына аяк баскан җырчы дип әйтикме, үз җыры да була, сүз дә юк. Ләкин син бу очракта, әйтик, Алсу белән бергәлектә, сез инде э, сүз дә юк. Ул җырлар да кирәк. Ул җырларда халык күңелен яулый. Ләкин мин синең халык җырларыңны башкармыйча югалуың өчен борчылам. Мин дә менә шулай, э, Айгөл, синең фикереңне э, куәтлисем килә. Мин аңа куркыта башлады әле мине. безнең Артка юл юк монда Азат. концертларда әлбәттә ул җырлый ретро җыр обязательно без аны сайлап кертәбез. Берәү, икәү, ике генә була инде, ике, өч җыр безнең ретро җырлар һәр вакытта да була. Ләкин мин аңа әйтәм, Азат, синең, мин дә сине беренче тапкыр ишеткәндә халык җырын ишеттем, мин аның тавышыннан ишеттем беренче тапкыр күргәнче. Әйе. Мин аның ул беренче шулай тавыш- күтәрелде. Е, вообще танышканда име, иң беренче мин Азатны күргәндә мин аның иң беренче тавышын ишеттем. Аннан соң гына үзен күрдем. Э, һәм шул җырлавы белән ул минем күңелемә керде дип әйтимме соң. Соңгы арада ул ул җырларны тыңлап йөри. Ләкин мин аңа әйтәм, әйдә бер генә кыска гына хотя бы бер генә куплет, ике генә куплет әйтеп булса да кертеп җибәрә кирәктер дип уйлыйм концертта. Чөнки халык аны барыбер күтәреп алачак һәм тамашачылар да безнең төрле буын вәкилләре. Аннан соң беләсеңме, мин аны э, тагын башка яктан да э, аңлатып бирә алам. Э, Тере тавышка җанлы концерт дип әйтәбез. Без сәхнәдә тапшыруын. Әллә җырлый алмый э, җырлый алмый башладың мәллә халык җырларын дип сорап куйыйм әле менә бу урында бераз гына чеметеп. Юк, ничә җырлый алмау да түгел. Теге ул бит инде халык җыры нәрсә дип әйтәсе килә, үзенә шулай ук бик нык таләп таләпчән дип әйтәсем килә җырлар, әйбәт. Без инде хәзер теге тормыш табасадыр дип әйтимме, без күбрәк бөтен нәрсә оештырыла безнең үзебез өстенә теге аны репетиция ясарга. Акланма. Юк, Бу ак- мин аклану. җырламыйм дигән сүз түгел бит. Мин кирәк булса җырлыйм. Әлеге заман шуны таләп итә. Таләп итә дип әйтәсем килә. Хәзерге Яхшы. заман әйберләре буенча. Тынычлыкта калдырыйк Азатны. Алсу. Кайткач сөйләшмичә булмый әле синең. Сине Әтнәдә күрешәбез. Алсу, э, шулай ук э, Алсу Фазлыеваны мин җырлар авторы буларак беләм. Э, Бүгенге көндә бу шөгылең дәвамлымы, әллә һаман да шулай ук Азат шикелле җаваплылык таләп итә, вакыт җитеп бетми, эш күп дигән ниндидер акланулар табырсың микән? Чынлап әйтәм, соңгы вакытта минем иҗат иткәнем юк, илһам килми. Илһам килмәүдән түгел, җыр язарга илһам килми. Чөнки аңа вакыт кирәк, тынычлык кирәк, аңа ниндидер бер халәт булуы кирәк. Соңгы җырымны кайчан язганымны хәтерләмим. Ләкин Хәтта ну, соңгы тапкыр кайчан язганымны хәтерләмим, ләкин ул соңгы вакытта язылган җырны мин җырлыйм әле концертта. Җырлыйм мин аны башкаруына кертәм. Әлегә менә шулай. Бәлки киләчәктә күрербез. Айгөл апа әйтеп киттегез бит. Теге безне гел эшлисез дә эшлисез шундыйрак әйтеп куйдыгыз башта, әйбәт. Гел чабасыз каядыр нәрсәләр дип. Чынлап та безнең без менә ураза вакытларында күбрәк теге йокы туйдырдык әле. Ә без болай инде 3-4 сәгать йоклыйбыз, ә калган юлда, шуңа күрә инде аның да теге мин яктан әйтәсе килә, әзрәк вакыты булса машина булса йоклатып кайтарам инде мин. Әкрен генә тирбәтеп. Бик шуңа күрә теге бәлкем илһамы да күңеле үсеп, илһамы да килеп җитә алмыйдыр. Ну, язса языр әле ул Алла бирсә. Юк, монда әле барысы да алда дип әйтер идем. Ләкин менә шушы иҗат кешесенең, иҗат әһелләренең була шундый этап. Алар бераз гына, мин аны гел әйтәм, тайм-аут алалар, алар бераз гына сылу алыр өчен, бераз гына ял итеп алыр өчен, яисә көч туплар өчен, яисә икенче сулыштан яңадан иҗат итә башлар өчен, менә шушы бераз гына бушлык кирәктер бәлки. Мин мин гаеп итеп әйтүем түгел. Дөрес, шундый рәхәт итеп әйттең. Дөрес, дөрес аңлагыз. Өмет уяттың. Һәр нәрсә үз вакыты дигәндә. Сөйләшү рәхәт, ә сезнең җырларны тыңлау тагын да рәхәтрәк. Инде сүзне сезгә бирик, чираттагы җырларыгыз белән куандырсагыз иде. Мин җырлап китим. Яраткан җырларымның берсе Ярат кына. Гел елмаеп торсын дисәң, минем йөзләр. Сиңа карап торсын дисәң, минем күзләр. Ишетергә теләсәң син матур сүзләр. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Кирәк икән минем сиңа сагынуым. Сине кебек мәхәббәттә кабынуым. Гомер буе сиңа гына табынуым. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Хәлләреңне аңлыйм дисәң бераз гына. Күңелеңә тулсын дисәң гел назына. Йөрәкләрдә калсын дисәң гел яз гына. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Сүзләреңне күңелеңә салсын дисәң. Яратуын кабул итеп алсын дисәң. Янәшәдә мәңгелеккә калсын дисәң. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Хәлләреңне аңлыйм дисәң бераз гына. Күңелеңә тулсын дисәң гел назына. Йөрәкләрдә калсын дисәң гел яз гына. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Гел елмаеп торсын дисәң, минем йөзләр. Сиңа карап торсын дисәң, минем күзләр. Ишетергә теләсәң син матур сүзләр. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Хәлләреңне аңлыйм дисәң бераз гына. Күңелеңә тулсын дисәң Йөрәкләрдә калсын дисәң, гел язгына. Яратына, яратына, яратына. Яратына, яратына, яратына. Бергәләп, бергәләп. Йөрәкләрдә калсын дисәң, гел язгына. Яратына, яратына, яратына. Бусы безнең яшәртә торган тылсымлы җырыбыз. Гөрләп кирәк яшәргә. Табигатьнең һәр көне дә җылы аяз тоела. Күңел кояшы әгәр дә сүрелми гөл балкыса. Ох, та дими дими, эх, та дими дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Ох, та дими дими, эх, та дими дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга? Янды сандугачлар сайрый, күңелне юатырга. Ох, та дими дими, эх, та дими дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Ох, та дими дими, эх, та дими дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Дус туганнар сау сәламәт, шул зур байлыктан ята. Ник биеми утырыйк ди, көчләр барда җаннарда. Ох, та дими дими, эх, та дими дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Ох, та дими дими, эх, та дими дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Биеп утырабыз. Әйдәгез бергәләп кушылып. Ух, та дими дими, эх, та дими дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Ух, та дими дими, эх, та дими дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Бергә кирәк яшәргә. Җырчы артистның шәхси тормышы аның иҗади карьерасына тәэсир итәме? Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә. Кайсы очракларда? Сезнекендә булдымы андый очраклар? Ситуацияне дөрес итеп күрсәтә белсәң, шәхси тормышыңны күрсәткән вакытта ниндидер дөрес мәгънәле фикер генә әйтә белсәң, ул сиңа үсәргә ярдәм итәдер дип уйлыйм. Һәркемдә дә тискәре яклар була. Һәркемдә инде идеаль кеше була алмый. Ләкин без инде теге иҗат кешеләре генә буларак түгел, ә инде Инстаграмда, мәсәлән, блогерлар буларак та инде чыгыш автомат рәвештә туры килә. Шуңа күрә син әгәр дә ниндидер пост куясың икән, яисә анда видео куясың икән, шәхси тормышыңнан, ул синең эстетик яктан да матур булырга тиеш. Ул синең ниндидер мәгънә дә бирергә тиеш. Син шул ук вакытта тамашачыны да тәрбияләргә тиешсең. Һәм инде бу синең видеоң яисә фотографияң белән син кешедә үзеңдә тагын да хөрмәт уятырга тиешсең дип уйлыйм. Мин инде монда социаль челтәр белән генә бәйләп әйтүем түгел иде. Ягъни мәсәлән, татар эстрадасын алыйк, әйме? Яшь җырчы өйләнә яисә кияүгә чыга. Аның шәхси тормышына бәйле менә аның карьерасы да ниндидер үзгәреш сизелә. Яисә ир-ат яисә хатын-кыз аерылышалар. Бу очракта ниндидер үзгәреш сизелергә мөмкин. Әйтик, менә сезнең очракта кая да булса сезне ниндидер башка тарафтан, ниндидер башка күзлектән күрәләр һәм халык килешергә мөмкин, килешмәскә мөмкин, яисә хупларга мөмкин, хупламаска мөмкин. Мин, мин шул очрактан әйтүем иде. Әлбәттә, монда социаль челтәр дә роль уйный. Әйе, никадәр тамашачы булса, шулкадәр фикер. Шуңа күрә гел уңай гына әйбәт дип, әйбәт дип, ой, молодцы дип кенә тору, ул бик яхшы әйбер дә түгелдер дип уйлыйм мин. Дөрес, анысы да. Түгел, әйе. Ул әзрәк кенә сине чеметеп алсалар, син әзрәк уйга да каласың, үз өстеңдә дә эшли башлыйсың. Ә без инде менә өйләнешү турында килгәндә, без өйләнешкәндә икебез ике, ул Азат Фазлыев, мин Саф хисләр төркемендә җырлыйм. Хәтта шундый вакытлар булды, безне съемкага чакыралар, Азат, Азат Фазлыев белән булып йөрде, ә мин үземнең кыз фамилиям белән йөрде. Хәтта Азатка әйтәләр, "Ни сезнең белән җырлый торган теге Алсу Дәүләтгәрәева дигәнгә шулай ук шалтыратып әйтегез әле" дип, ир белән хат икәнне белмәделәр. Аннан соң инде әкрен-әкрен инде без инде фамилияне чып-чынлап берләштереп куйдык та. Ну, безне берләшкән инде документально. Ну, халыкка да инде без аны ир белән хат дуэт буларак сез, ирле хатынлы буларак әйткәннән соң, әйе, без дә ул көчлеләндерде дип әйтәм. Ул безне көчлеләндерде. Инде чираттагы җырыгызны ишеттерик. Рәхим итегез. Алсуга, сүз бирик. Бу җырымны әти-әниләргә багышлыйсым килә. Әтиемнең капкалары. Бу арада күңелләрем рәхәтләнеп сөенә. Туган якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күрешергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күрешергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләр, әти-әни хисләре, яшел төсле бизәкләр, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күрешергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күрешергә насыйп булсын. Әти-әни каршы ала матур капка төбендә. Күңелләребез сөенә алар исәнлегенә. шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күрешергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күрешергә насыйп булсын. Әле тагын озак еллар күрешергә насыйп булсын. Күрешергә насыйп булсын. Сәхнәдәш тапшыруын алга таба дәвам иттерәбез. Тапшыруыбыз Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Ә тапшыруыбызны җыры белән, үзенең матур җыры белән Азат Фазлыев дәвам иттерер. Рәхим ит, Азат. Бергәләп кушылып җырлыйк әле. Күгәрченем, гөлкәем. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп, сөйлисең көлеп кенә, ничек шулай килештереп, сөйлисең көлеп кенә. Күгәрченем, гөлкәем, гөлкәем, бәгырькәем, сине уйлап көнем төнне өзелә үзәккәем. Күгәрченем, гөлкәем, гөлкәем, бәгырькәем, сине уйлап көнем төнне өзелә үзәккәем. Карашларың якыннан, җаным сиңа талпынган, бер күрергә күңелкәем, сине шундый сагынган. Бер күрергә күңелкәем, сине шундый сагынган. Күгәрченем, гөлкәем, гөлкәем, бәгырькәем, сине уйлап көнем төнне өзелә үзәккәем. Күгәрченем, гөлкәем, гөлкәем, бәгырькәем, сине уйлап көнем төнне өзелә үзәккәем. Чибәрем синең гүзәлем, тирән дәрья күзләре. Балдан шикәрдән дә татлы сөям дигән сүзләрең, балдан шикәрдән дә татлы сөям дигән сүзләрең. Күгәрченем, гөлкәем, гөлкәем, бәгырькәем, сине уйлап көнем төнне өзелә үзәккәем. Күгәрченем, гөлкәем, гөлкәем, бәгырькәем, сине уйлап көнем төнне өзелә үзәккәем. Күгәрченем, гөлкәем. Иптәш җибәрегез, ә? Назлы ярым сине бит ул, бәхетләргә тиң бит ул, безгә дигән киләчәк ул, кара ничек киң бит ул, безгә дигән киләчәк ул, кара ничек киң бит ул. Күгәрченем, гөлкәем, гөлкәем, бәгырькәем, сине уйлап көнем төнне өзелә үзәккәем. Күгәрченем, гөлкәем, гөлкәем, бәгырькәем, сине уйлап көнем төнне өзелә үзәккәем. Күгәрченем, гөлкәем, гөлкәем, бәгырькәем, сине уйлап көнем төнне өзелә үзәккәем. Сине уйлап көнем төнне өзелә үзәккәем. Сине уйлап көнем төнне өзелә үзәккәем. Алсу һәм Азат Фазлыевлар студиябезнең кунаклары ай кыздырдылар. Шул кадәр рәхәт итеп биедек тә, җырладык та. Хәтта мин дә кушылып җырлап утырдым. Биюен биим инде мин анысы, җырлавым гына бераз аксап китә, шуңа күрә. Әмма дә ләкин рәхәт булды. Менә шул кадәр энергия, шул кадәр рәхәт атмосфера студиябездә. Хәтта белмим, монда булырга кирәктер, шулай бит? Әйе. Тере тавышка җанлы концерт дибез сәхнәдә тапшыру нәкъ. концерттагы кебек. Шулай ук сез биисез, шулай ук сезнең энергиягез ташып тора, шулай ук сез энергиягезне телеэкраннар аша, радио дулкыннар аша тамашачыга җиткерәсез. Һәм мондый булганы юк әле гел. Үзең радиода утырасың. Үзеңне бер туктаусыз алдан, арттан, яннан төшерәләр камераларга. Монда Менә шундый могҗиза. Менә шундый могҗиза. Әйе, шаккаткыч. Җырчы иң беренче чиратта халыкка җыр җиткерергә тиешме? Концерт костюмы белән алдырыргамы, концерт программасы белән шаккатырыргамы, Инстаграм аша популярлык казанып, җәлеп итәргә тиешме? Ничек уйлыйсыз? Иң беренче, әлбәттә, безнең өчен җыр. Ул бит инде җырчы, җыр сүзенә чыккан исем бит инде ул җырчыга бирелгән. Шулай бит инде җырчы дип. Шуңа күрә монда да җырдан башланырга тиеш. Э, иң беренче халык җыр аркылы сине, ул синең исемеңне белмәсә белми, әгәр шушы җырны ишетә икән, сине яратып ала икән, ул синең шуннан соң исемеңне дә беләчәк, Инстаграмын да беләчәк, бөтен әйбереңне беләчәк. Шуңа күрә иң беренче минем өчен җыр. Һәрбер концерт программасын төзегән вакытта, минем фикеремчә, аның эчтәлеге һәм халыкны э, дулкынландыра да торган, елмайдыра да торган, сокландыра да торган, көлдерә дә торган булырга тиеш, мәгънәсе булырга тиеш. Бер җөмлә белән әйтә торган Әйе. мәгънәсе булырга тиеш. Э, шуны син э, әйтеп бирә алсаң, э, шуны матур костюмнар белән бизәп, җырның аранжировкасы белән инде менә шулай шушы мәгънәне әйләндереп әйлә ала алсаң, син инде э, тулысынча эшли алдың дигән сүз. Ну, концертыңа тамашачылар синең җырыңны яратып килергә тиеш. Һичшиксез. Әйе, шуннан соң, әлбәттә, концерт программа теге ташлап калдыр дигән сүз түгел, Алсу дөрес әйтә. Аның мәгънәсе бара тиеш. Теге чыктым да мин җырлыйм, әйдә син җырла дигән сүз булырга тиеш түгел. Заманында сезне иң күп кредит түләүче дип язалар иде. Тынып калды әле ни өчендер журналист халкы. Бу хакта ләм мин берсе бер нәрсә язмый хәзер. Әллә билгеле инде мин кеше букчасына керергә яратмыйм, әмма дә ләкин бу э, игътибарны җәлеп итү юлы гына булмады микән дип тә уйлап куям. Нигә тынып калдылар соң әле? Чөнки үзләрендә кредитлары барлыкка килгәндер. Әллә түләп бетердегезме? Юк. Артканнан арта. Мин үзебезнең тормышта бер генә айны хәтерлим, кредитлар менә бетте дә, декабрь ае ул. Менә бөтенесен Күптән. тырышып, тырышып, тырышып тәмамладык. Кыш көне инде декабрь дип хәтерлим. Менә бер генә ай торганыбызны хәтерлим. Э, Хәзер кредитың белән алай шаккатырып кешене булмый. Э, Бу теге махсус уйланып чыгарылган әйбер түгел. Шаккатыру ысулы гына түгел иде. Юк, юк, димәк. юк, без аны ничектер сөйләдек тә, кеше шуңа бик нык шаккатты. Без шуңа карап, ничек инде моңа шаккатасы, бөтен кешеләр бар дип үзебез шаккаттык. Бөтен кешегә була торган әйбер. Хәзер инде Бер- э, алай белмим, ул турыда сөйләгәнегез генә юк. Ул теге хәзер бөтен кешегә режимга кергән әйбер инде ул әйтәсе килә. Иртә белән чәй эчкән кебек, ай саен һәрбер кешедә э, бер 80% кешедә ул кредит. Аның белән шаккатып булмый. Э, тормышның иң авыр чиракларында сезгә нәрсә ярдәмгә килә дип әйтер идем. Бу инде кредиттан соң э, урынлы сорау булыр дип уйлыйм, чөнки кредит түләү бер генә дә җиңел түгел. Э, авыр очракларда нәрсә ярдәмгә килә, яисә кем? Э, шулай ук инде арага керүчеләр дә булырга мөмкин, төрле фикерле кешеләр бар, әйме? Араларында авыр сүз әйтергә теләүчеләр дә бардыр. Очрадымы менә шундый кешеләр тормыш юлыгызда? Авыр вакытта менә мин инде хәзер кабул итә башладым ул әйберне. Элегрәк мин теге э, дөрес әйткәннәрен менә авыррак иде миңа. Теге тәнкыйть белән әйткәннәрен авыррак иде. Кабул итә алмый. Кабул итә алмыйдым. Э, ә минем янәшәмдә, Аллага шөкер, Алсу, ул миңа әйтә, миңа яхшы булсын өчен. Булды, минем теге әзрәк аңламаган теге элегрәк, э, аңларга теләмәгән, беләм, үземне кирелек. Ну, бөтен ирләрдә була торган. Хәзер мин аңа теге рәхмәт әйтәм, ул әйбергә килгәндә. Бөтенләй. Чөнки дөресләп җибәргән вакытлары бик күп булды. Э, гаиләбез өчен бик күп көчен биргән вакытлар булды. Анысы өчен барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Э, Аллага шөкер теге э, мин ул, ул яктан бик бәхетле дип әйтәсем килә. Һәм инде тормышта төрле авыр вакытлар булса да, э, без хәзер уртага салып бергәләп Аллага шөкер җиңәбез. Нинди генә вакытлар булса да, безне бер әйбер коткара, бик нык ярдәм итә, ул да булса эш. Авыр вакытларда безнең эш коткарды. Без өйдә ятмадык, чыктык эшкә. Һәм шушы безнең күңелебезне э, бераз гына оныттырып тора алды. Һәм эш булмаса, без ничектер әзрәк кенә кайнаша башлыйбыз. Ничектер безнең бу режимга кереп киткән, кешене эш яшәтә, алга планнар төзергә, әнә шул ук кредитлар да мәҗбүр итә. Менә эш безне Балалар. Киләчәк эш киләчәген уйлыйбыз балаларның. Шуңа күрә эшләгез. Курыкмагыз эштән. Дип әйтәсе килә. Рәхмәт сезгә. Шундый якты йөзлеләр, нурлылар сез. Сезне тыңлап утыру рәхәт. Мин чыннан да, менә күптән беләм бит инде сезне. Шул мин белгән кечкенә Азат, яшь кенә Алсу бүгенге көндә инде сәхнә тоткан матур пар, матур җырчылар. Мин сокландым сезгә бүген. Мин генә түгел, тамашачыларыбыз да нәкъ шулайдыр дип уйлыйм. Һәм һәркем сезнең иҗатыгызга гашыйк булган һәркем киләсе елларда, киләсе сезоннарда да яратып концертларыгызга килсен, яратып җырларыгызны тыңласын, күзәтеп барсыннар. Сезне сындыра алырдай бер нәрсә дә булмасын, көчле булып калыгыз. Инде бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Бик күңел җылы атмосфера. Теге күңелдә булган әйберләрне дә әйттерәсез. Э, ул да чын күңелдән чыга. Алла бирсә, соңгы очрашу булмасын, озын гомерле булсын. Эшләрегездә дә, тормышларыгызда да барсы да сез теләгәнчә, без теләгәнчә, үзебез теләгәнчә яшәргә насыйп булсын. Амин. Шулай булсын. Һәм инде сезнең өчен Айдар абый Тимербаев музыкасы, Айдар Михаҗев сүзләренә синең өчен сөюләре. Күрмәсәм дә эзләп берәүне дә, син күренә белгән Күзләремә, түрләремә кереп, йөрәгемнең иң кадерле булып кала белдең. Синең өчен, синең өчен, синең өчен минем сөюләрем. Синең өчен, синең өчен, синең өчен янып йөрүләрем. Син генә ул, син генә ул, син генә ул минем сөенечем. Яшим бар, яшим бар, яшим бар синең өчен. Мәңге сүзләре кабатланып, Кабатланып, өзелеп лә сине өзелеп тә сине яратамын. яратамын, берәүләрдә булмас кадерлерәк, синнән башка булмам хәерлерәк. Синең өчен, синең өчен, синең өчен минем сөюләрем. Синең өчен, синең өчен, синең өчен янып йөрүләрем. Син генә ул, син генә ул, син генә ул минем сөенечем. Яшим бар, яшим бар, яшим бар синең өчен. Китә, китә. Әйдәгезләр, барыбызда куллар белән. Сине генә мин бит Яратам, әйтеп кенә бәлки, аңлаталмам, ә шулай да ишет йөрәгемне сиңа гына биргән сүзләремне. Синең өчен, синең өчен, синең өчен минем сөюләрем. Синең өчен, синең өчен, синең өчен янып йөрүләрем. Син генә ул, син генә ул, син генә ул минем сөенечем. Яшим бар, яшим бар, яшим бар синең өчен. Әйдәгез бергәләп. Синең өчен, синең өчен, синең өчен минем сөюләрем. Синең өчен, синең өчен, синең өчен янып йөрүләрем. Син генә ул, син генә ул, син генә ул минем сөенечем, сөенечем. Яшим бар, яшим бар, яшим бар синең өчен. Синең өчен, синең өчен, синең өчен минем сөюләрем. Синең өчен, синең өчен, синең өчен янып йөрүләрем. Син генә ул, син генә ул, син генә ул минем сөенечем. Яшим бар, яшим бар, яшим бар синең өчен. Син генә ул, син генә ул, син генә ул минем сөенечем. Яшим бар, яшим бар, яшим бар синең өчен. Рәхмәт! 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 Алсу һәм Азат Фазлыевлар студиябезнең кунаклары иде. Сәхнәдәш тапшыруы Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Мин Айгөл Хәйруллина бүгенгә сезнең белән сау булашам. Киләсе атнада нәкъ шушы урында һәм нәкъ шушы вакытта очрашуларга кадәр. Сәхнәдәш, сәхнәдәш.